дөньяларны юктан бар итеп, нигъмәтләп вә тәрбияләп торган, мәгъбуд билхак булган Раббыбыз Аллага күңел түрләребездән чыккан хәмд-сәналәребез булса иде, рәхмәт өчен җибәрелмеш ахыргы пигамбәребезгә Мухәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә салават шәрифләребез ирешеп торса иде, аның әһле бәйтенә, аның сәхабәләренә ридвануллаһи аләйһим Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы булса иде. Һәм барча мөэмин-мөселман кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең Китабы артыннан һәм Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа салләллаһу галәйһи вә сәлләмнең сөннәте артыннан ияргән мөэмин-мөселман кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең сәламнәре булса иде. Госелләнеп һәм тәһарәтләнеп, олуг булган җомга намазын үтим дип килгән мөэмин-мөселман кардәшләремә, Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Дөреслектә, Аллаһу Сүбхәнәһү вә Тәгалә Кешеләргә кадәр бу дөньяда төрле-төрле галәмнәрне яраткан һәм төрле-төрле кавемләр бу дөньяда Адәм аләйһиссәлам алдында яшәгәннәр. Һәм бездә безгә мәгълүмдер ки, җен кавеме турында хәбәр килә Коръән Кәримдә һәм Пәйгамбәребез аләйһиссәлатү вәссәламнең хәдисләрендә җеннәр турында, ягъни инде бу дөньяда элек яшәгән Бер халык турында мәгълүм китерелә, һәм инде Иблис, Иблис ләгънәтуллаһи алейһи турында да безгә инде мәгълүматлар җиткән. Һәм инде Аллаһу сүбхәнәһү вә Тәгаләнең әмере буенча бу дөньяда кешеләр әлеге вакытта хәлифләр. Һәм моның турында Аллаһ сүбхәнәһү вә Тәгалә Бәкарә сүрәсенең утызынчы аятында болай дип әйткән, Вә из калә раббука лил-мәләикәти инни җагилун фил арди халифә. Һәм синең Раббың фәрештәләргә, Мин, әлбәттә, җир өстендә хәлиф итеп Адәмне кылырмын, дип әйтте. Бу аятны һәм хәлиф дигән сүзнең мәгънәсен күп халык дөрес аңламый. Хәлиф ул хуҗа түгел. Хәлиф ул хуҗа кушкан эшне башкаручы гына. Хәлиф сүзе рус теленнән наместник дип тәрҗемә кылына һәм хәлиф Аллаһ нәрсә кушса, шуны үти, аның һәр әйткән сүзен сүзенә буйсына торган бер зат булырга тиеш. Ягъни Адәм аләйһиссәлам һәм инде Адәм аләйһиссәламнең балалары, бөтенебез без хәлифләр һәм Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә зур һәм күп әйберләрне безгә буйсындырган, булсынмы ул хайваннар, булсынмы ул күктә оча торган кошлар, булсынмы ул инде төрле-төрле кораблар, су өстендә йөзеп йөри торган, барчасын Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безнең хезмәткә буйсындырган. Ләкин бер шарт белән, ул да булса, Аллаһ Тәгалә кушкан гамәлләрен, Аллаһ Тәгалә кушкан әмерләрен без үтәргә тиешбез. Шул вакытта гына без хәлиф була алабыз. Кызганычка, безнең җәмгыять, җәмгыятькә карасак, бозыклыкка, гөнаһка батканнар, мохтаҗ кешеләргә, гарип кешеләргә битарафлык күрсәтү, Башка ниндидер гөнаһларга, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә тыйган гамәлләргә керү, бөтенесе ул ни өчен? Максат булмаганга күрә. Төпле тормыш позицияләре булмаганга күрә. Ягъни инде кешеләр бу дөньяга нәрсә өчен килгәннәрен аңлап бетмиләр. Һәм бу дөньяда нинди эшләр алар башкарырга тиеш икәнлеген аңламыйлар. Күп вакытта, яшь чагында, кешедә көч-куәт булган вакытта хәтта безнең мөэмин-мөселман кардәшләребез, безнең милләттәшләр зур гөнаһларга батып, зина кылып, хәмер, хәмер, хәмерләр эчеп, хәрам ризыклар ашап, Төрле-төрле хәрам кәсепләр белән шөгыльләнеп, картайган вакытларда килеп, мәчеткә минем өчен дога кылыгыз әле, хәзрәт, мине өшкерегез әле, дип шундый мөрәҗәгатьләр белән килә башлыйлар. Кызганычка, менә бу кыенлыклар, менә бу картлык, менә бу чир яки бәла ниндидер бәла-каза килгәч кенә, без Аллаһ Тәгаләне искә төшерә алабыз. Һәм Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә дөреслектә Пәйгамбәребез галәйһиссәләтү вәссәлам аша Коръәнүл Кәримне иңдергән һәм аның турында аны иңдерүнең сәбәбе буенча Сад сүрәсенең 29 нчы аятендә болай дип әйткән, Бисмиллаһир рахманир рахим, Китабун анзалнаху иләйкә мубаракун Лиядәббару аятихи вә лиязәккәру вә лиятәзәккәру улул әлбаб. Без сиңа иңдергән китап бик файдалы вә бәрәкәтледер. Аятьләрен уй уйлап фикерләп аңласыннар өчен һәм гакыйл ияләре вәгазьсен вәгазь вәгазь. хакыйкатьне адашудан аерылу өчен Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә җибәргән һәм безнең өчен бер инструкция итеп була. Кайда ул яхшылык, кайда ул яманлык, кайда ул хакыйкать, кайда ул адашу, кайсы эштә без ничек үзебезне тотырга тиешбез микән, барчасы Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең Китапта, Коръәндә, инструкциядә язылган. Кайбер кешеләр мәчеткә килеп, Хәзрәт, мин әгәр дә ки өй төзесәм, ул тудырып үстерсәм, агач утыртсам, миңа бу дөньядан чын күңел белән инде чиста, саф күңел белән китер өчен бу җитәдер бит инде, дип сорау бирәләр. Күп кешеләр бу дөньяда үзенең карашлары белән, ягъни, Алла сакласын, шайтан карашлары белән яшиләр. Бу фикер каян алынган? Ул үстерү, өй төзү, агач утырту, бу кеше фикере. Һәм инде, әлбәттә, һәрбер кеше ул хаталы, һәм бу хаталы фикер. Аллаһ Субханаһу вә Тәгалә Коръән Кәримдә болай дип әйткән, Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим, Вә мә халәктул җиннә вәл инса илля лиягъбудун дип әйтә. Дөреслектә, мин кешеләрне һәм җеннәрне бу дөньяга китердем, Фәкать миңа гыйбадәт кылыр өчен генә, дип әйтә. Бу Аллаһ Тәгаләнең фикере. Һәм бу хаклык. Башка фикерләр, тормышта без яшибез мәхәббәт өчен, тормышта без яшибез балалар өчен, тормышта без яшибез моның өчен, тегенең өчен, юк, җәмәгать. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, Лиягъбудун, дип әйтә, без сезне бу дөньяга китердек, гыйбадәт кылыр өчен генә һәм бу безнең бу дөньяның беренче һәм төп максат. Беренче һәм төп максат, Аллаһ Тәгаләне зурлап, Аның берлеген, барлыгын танып, без Аңа гыйбадәт кылыр өчен генә килдек. Икенче, өченче, дүртенче максат, ул да булса инде гаилә кору, яхшы эштә эшләү, бина салу, йорт салу һәм башка максатлар, алар хәрам булмаса, аларда инде ул максатларда гөнаһ булмаса, алар да тыелмый. Аларны эшләсәк тә була. Ләкин беренче максат, ул да булса Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылу өчен без бу дөньяга китердек. Һәм күп очракта кешеләр дә бу ялгыш фикерләр белән яшәп, зур-зур малларны җыялар, хәтта инде миллиардер дип әйтәләр аларны, зур-зур акчалар җыеп, тормышларының ахырына килеп җитеп, үзләренә кул салырга маташалар. Үзләренең гомер юлларын кисергә тырышалар. Һәм бу кешеләрдән сорагач, Син, абзый, шундый-шундый зур байлыгың бар, шундый зур малың бар, нишләп син мондый хәлгә калдың әле, нишләп син мондый гамәл белән шөгыльләнәсең, дип сорагач, алар әйтәләр, минем байлыгым да бар, минем ундаган машиналарым бар, офислар бар, фатирлар бар, йортлар бар, ләкин бу дөньяда яшәү мәгънәсе юк. Яшәү мәгънәсен кеше югалткан яки тормышы буенча ул яшәү мәгънәсен таба алмаган. Һәм без бу дөньяда, әлбәттә инде, гыйбадәт кылу максаты белән генә яшибез. Хәләл мал табып, хәләл ризыклар белән тукландырырга үзебезне һәм гаиләләребезне тырышырга тиешбез. Һәм инде хәтта шул ризыкны ашаган вакытта да без фәкать нинди ният белән генә ашыйбыз? Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә, мин ашыйм, һәм менә бу ризык сәбәбе буенча миңа көч-куәт бир, көч-куәт бир, мин яңадан гыйбадәткә кайтыйм. Намаз укыр өчен мин ашыйм. Ураза тотыр өчен иртүк сәхәрне ашап чыгып китәбез өйләрдән, нәрсә өчен? Җиңеллерәк безгә уразаларны тотыр өчен. Ашау да һәм хәтта ашау һәм инде башка эшләребез гыйбадәт ниятләре белән булырга тиеш. Һәм инде, әлбәттә, әгәр дә ки кеше, кеше, адәм баласы, мөселман кардәшебез Аллаһ Тәгаләгә чын курку белән курка икән, Аллаһ Тәгаләнең менә бу юлын таба икән, чиста, саф булган юлын таба икән, аның йөрәгенә беркайчан да курку кермәс. Курыкмый ул, аның малы югалыр, курыкмый ул, аның йорты яныр, машинасы бәрелер, башка ниндидер сырхау яки бернинди кайгы-хәсрәт килер дип куркмый, чөнки белә, һәрберсе Аллаһ Тәгаләнең кулында һәм һәрберсе язмыш белән генә. Без туганчага кадәр 70 мең ел алдан Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безнең һәрберебезнең тәкъдирен язып куйган. Күпме без ашарбыз, ничә вакыт яшәрбез, ничә балабыз булыр, нинди без бәхеттә булырбыз микән, бәхетсез булыр микән, һәрберсен Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә язган. ләкин бездән сер итеп аны калдырган һәм без үзебезнең тормышларыбызда хәрәкәтләнергә тиешбез. Хәрәкәтләнергә тиешбез һәм хәрәкәтләнсәк.